Элекеге заманда үзенә гыйбадат қылдырушы залим бер патша була. Бу патшаның олы яшка җиткән бер сихирчесе була. Көннәрдән бер көнне бу сихирчи патшага мин инде картайдым. Сихиримне иратып калды үшін миңа бер яш малай җибәр дип әйтә. Шуннан соң патша сихирне иранер өчен зиһинле бер малайны җибәрә. Ләкин Аллаһ бу малайга хәйрлелек тилей. Сихрчыга бара торган юлда Аллаһка гыйбадат кыла торган бер манах була. Бу малай аның сөйлегән ишеткәч гаҗәпкә кала. Шуннан соң ул үткән барган саен шушы манах яна утырып, аннан гылым ала башлый. Бер вакыт бу малай юлда кешеләргә үтәргә кумау шалыгын зур җәнлек күреп әйтә. Бүген инде беләшәкмен. Бу сихрчының сүзе дөресме, әллә манахныкымы? Шуннан соң таш алып, «Эй, Роббым, әгәр синең өчен бу манахның эшләре сихерчинең эшләреннән сөйеклерәк икән, кешеләр үтә алсын өчен бу җәннәтне үтер» дип таш атып җәннәтне үтәр. Шуннан соң бу малай манах яна барып, булган хәлне сөйләп бирә. Маны ишеткәч манах, «Эй, балам, хәзер инде син мине дә уздырдың. Ләкин син сыналашаксың. Әгәр сынала қалсаң, минем турында хәбәр итмә дип әйтә. Чыннан да бу малайда сукыр кишләрне күзле иту һәм авыру кишләрне тирелту сәләте барлыкка килә. Бу хәбәрне патшаның сукыр булган якын вазири ишеткәч, күп итеп бүләкләр алып, бу малай янына килеп әйтә: "Әгәр миңа күрү сәләтен кайтарсаң, мондагы бар бүләк тә синеке." Мыны ишеткәч малай, чынлыкта мин үземнән үзем бер кешен дә сәламәтләндерә алмыйм. Сәламәтлек бирүче Аллаһ. Әгәр син Аллаһка иман китерсәң, мин Аллаһтан сораячакмын һәм ул кайтарыр сиңа күрү сәләтен дип әйтә. Шуннан соң бу вазир иман китерә һәм Аллаһ аңа күрү сәләтен кайтара. Кире патша сарайына әйләнеп кайткач, патша кем сиңа күзеңне кайтарды деп сұрай. Вазир Аллах деп жауап бере. Мұны ішіткәш патша, сенің меннен қола башка Раббым бар ма? деп сұрай. Вазир, әйе, минем Раббым, хам синең Раббым деп жауап бере. Шумнан бу бұл вазиріні тұтып, малай тұрында сейләп биргәнче ғазаплайлар. Малайны тұтып алып келгенш патша, балам, Син сихрендә зур дәрәҗәләргә ирешеп, сукырларны, күзле авыруларны сау саламат итә башлагансың, дип әйтә. Бу малай мин сәламәтләндерүче түгел. Сәламәтлек бирүче Аллаһ, дип җавап бирә. Хәм аны да электрип алып, манах турында сөйләп биргәнше газаплыйлар. «Шунасын соң тиге манахны алып килеп, диниңнән баш тарт, дип әйтәләр. Алар кушканны эшләмәгәш, пышкы алып килеп башын кисеп ике яка аералар. Шулай ук алып килеп аңа да диннан баш тартырга әмир бирәләр һәм ул динен калдырмагач аның да башын пышкы белән кисеп ике яка аералар. Сыңнан малайны алып килеп аңа да динен калдырга окшалар, ләкин ул да аларга буйсынмый. Шуннан патша гаскәрне бу малайны тутып, иң биек тау башына алып менергә әмир бирә. Әгәр дининнән баш тартмый икән, тау башыннан ыргытыгыз аны дип әйтә. Тау башында бу мавай Аллаһка дуа белән эндәшә. Йә Аллаһ, нишек тәлисен шулай бу кишләрдән мине кыткар? Бу сүзләрдән соң тау тетрәнеп, андагы бүтән гаскәр асқа кыйла. Малай кире патша янына әйләнеп кайта. Маны күргәч патша шунда ук Бу малайны диңгезнең уртасына алып кирегез. Әгәр диннән баш тартмаса, шунда ыргытып калдыргыз» дип әмер бирә. Диңгездә бу малай яңадан Аллаһка дуа белән өндәшә. Я Аллаһ. Ничек телисен? Шулай бу кишләрдән мине кутқар. Бу сүзләрдән соң күймә әйләнеп һәм андагы булган бар гаскәр батып үлә. Малай кире патша янына әйләнеп кайтып, син Мин сиңа әйткән нәрсәне эшләмичә, мине үтерә алмаячаксың дип әйтә. Ә э, нәрсә ул дип сорый патша. Малай, барлык кешеләрне бер урынга җыеп, шунда мине баганага бәйләп куй. шунасын соң кынымнан ук алып, бу малайның Роббысы булган Аллаһ исеме белән дип миңа шушы ук белән ат. Әгәр нәкъ шулай эшләсәң, шул чагында үтерәсең мине. Патша Малайның Раббысы булган Аллах исеме белән дип малайны уқтан атып үтерә. Кешеләр моны күргәч, малайның Раббысына иман китердек дип әйтәләр. Моны күргәч, вәзирләре патшага, "Шыннықта син курыккан нәрсә булды? Кешеләр Аллаһка иман китерделәр" дип әйтә. Бу халдан соң патша зур шөкр қазып анда ут ягырга куша. Хам кем да кем диннан баш тартмый икен, шушы утка ыргытырга әмер бере. Хам алар шулай эшлиләр. Шунда шықыр кырына бәләкәй соби белән Аллаһка иман китергән бер хатынны алып киләләр. Бу хатын утны күргәш икеләнеп кала. Шу вакыт собыы әнисенә әнием. Сабыр ит. Шындықта син хақ юлда дип әйтә. Аллах, Раббибыз, бу кишләр турында бізге әлбұрыч турасында хабар идді. Канау қазып, канауны ут білян тутырушы кишләрге Аллахның лаңнаты болсын. Мина алар алын крийна утралар. Хам алар мүминнерге қората қылынған нерсеге шахидлер ул кәферләр мөселманнарны бары тик кодрәт иясе ва мактаулы булган аллаһка иман китергәннәре өчен утта яндырып газап кылдылар аның кулында җир һәм күкләрнең патшалыгы һәм ул бар нәрсәгә дә шаһид